Һынамыштарға исламдың қарашы нисек? Хәзер һәрбер көнгә язалар қоялар дип һорағандар. Беренчедән, кардәшләр, шуннан башлап китәйек. Мана хатта рус телендә, ибет, башка телләрдә алмайык, тәүдә рус теленнән башлап китәйек. Чөнки күп кеше ундагы һүзләрне яхшы аңлай. Хатта рус телендә лә ике һүз бар: приметы и поверье. Приметы дигән нәмә? Ул мана ниндәйдер галәмәттәр, галәмәт. Кыскаһы, кеше карай да, мана теге айды бер уратып алган, ибет, айдың колагы бар тыйдар, ибет. Айды йомыры эз уратып алган. Тимәк, көн йонсый. Был электән билдәле ул, ибет. Бында ниндәйдер теге зур сер юк. Шулай ук теге ниндәйдер коштарның төрләре ергә якынрак оса башлаһа, теге ямгыр явырга тора. Булда берендәй дә теге сәйер нәмә түгел бит инде, чөнки һава басымы артканда коштар шулай астары куса башлай. Һәм башкаһы. Кыскаһы, ана шул галәмәттәр ябай физик сәбәптәр менән аңлатыла. Был ниндәйдер гыйльми һыгымталар. Буны аңлатуы еңел. Һәм гарәп телендә ошо галәмәттәр ул кыяфа дип атала. Илмул кыяфа. Кыяфат дигән һүз башкорт теленә лә килеп ингән. Кешенең кыяфаты ул мана кыскаһы әйбере, уның күренеше, теге һыны һәм башкаһы. Был гарәп һүзе. Кыяфа. Элек гарәптәр ана шул теге шундый нәмәләрне белгән кешегә кайяф дип әйткәндәр. Кайяф. Әйтәйек, мана Мөхәммәд агай әйтеп бәрәли, иртәгә көн һуык буламы, я йылы буламы? Ул берәйнсек мана теге һавага карай яки ниндидер үсемлектәр, теге балсык, евешме, түгелме, мана шул нәмә буенча билдәләй. Бында бернинди дә күрәдәслек юк. Хәзер ул гыйльми яктан барыһы ла аңлатылган икән. Элек бит гарәптәрнең теге язылып килгән гыйлеме булмаган, ләкин шундый акыллы кешеләр булган. Теге аталарынан, олаталарынан алган тәҗрибәне куллангандар. Мәсәлән, ниндидер янлекте табууда, көндүң йонсуын, йонсумавын белер өчен шуның мәгънәләр, приметы, галәмәттәр. Гарәпсә кыяфа була инде бит. Мана шул. Теге поверье дигән һүз, ул мана бында кардәш алган бит язма. Һәр ошо мисал итеп бер нәмәне генә укыйк. 1 декабрь, әгәр кыштың 1 көнендә кара карга күрһәгез, кыш йылы булыр. Был гыйльми яктан караһаң бит, гыйльми күзлектән, был хурафат. Чөнки бернинди дә теге сәбәп, бернинди дә бәйләнеш юк кара карга һәм кыштың теге йылы я һуык булуы менән бернинсе дә бәйләнмәй бит инде бит. Моны без аңлабыз. Шуга, кардәшләр, мана әгәр без ишетәбез икән, шулай буһа, былай була, тегеләй буһа, былай була дип әгәр караһак, без ана шул кыяфат менән хурафатты айыра белергә тиешбез. Кыяфат ул гыйльми яктан бик ябай аңлатыла. Мисаллар китердек. Мана шул хурафат теге кара бесәйҙәр юлды кыямында, буш биҙрә менән катын сыгамында, карга, марга, мана шулайрак, кардәшләр. Шуга бутамагыз. Һәм шулай һәр нәмәгә теге, был бидгат дип ташлану ул дөрес түгел. Кайһы вакыт ябай гөреф гадәттәр, бәлки мәсәлән тиб күзлегенән, медицина күзлегеннән әйтелгән берәй гамәл. Бында алдылар бит инде, ашар алдынан әгәр туз кабып бәрһәгез, был теге сөннәт дип. Кешеләр яңлышып буны сөннәт дип әйтә, әлбәттә. Теге белемдәре булмаганга күрә. Ул сөннәт түгел, гадәт. Элек ниндейдер халыктарда, мәсәлән, шундый нәмә булган. Теге ашар алдынан кешеләр туз менән авызларын тазартып бәргәндер, бәлки. Был китаптарда бар, ул кайһы бер китаптарда бар. Теге ризык ашаганнан һуң туз кабып куйгыз. Был бит гыйльми яктан аңлатыла ул. Шул авыздың эсендә ниндидер теге валсык кисәк калһа, туз менән сайып ибәр өсендер, бәлки. Был кемдер сөннәт дип яңлыш атаһа ла, был ябай бер гадәт. Ул гадәт ниндидер, мәсәлән, гыйльми күзлектән, мәсәлән, шул медицина ягынан аңлатыла алалыр.
Шулай, кардәшләр. Теге һәрбер нәмәнең үзенең мосталах, үзенең термины булырга тиеш. Теге кәрәк дип атамаска, яки мәсәлән ябай кыяфәтте, хөрәфәт дип атамаска һәм башкаһы.